أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, хәерле еллар, Аллаһ Субхана Тәгалә тормышларыбызга бәрәкәт бирсен. Шушы хәерле еллар, изге еллар булып, ил көннәребезне тынычлыктан аермыйча, ризык мал бәрәкәтеннән безне Аллаһ Субхана Тәгалә аермыйча, хәерле, бәхетле, сәгадәтле бер тормышта яшәргә насыйп итсен. Һәр вакытның бар башы бар, һәр заманның Аллаһ Субхана Тәгалә үзе заманны билгеләүче. Шуңа күрә шушы заманда, шушы яңа килгән бер җылда Нинди шатлык, бәхет, сәгадәт мөэмин мөселманга була торган булса, Аллаһ Субхана Тәгалә шуны бирсә иде, һәрвакытта шуны дога кылып сорыйбыз. Чөнки мөэмин мөселманнарны Аллаһ Субхана Тәгалә югары дәрәҗәгә күтәрде. Иң беренчесе аны Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи өммәте кылды. Мухаммад саллаллаһу алейһи өммәте булу олы бер шатлык, олы бер бәхет, сәгадәт. Һәм инде ул Әнә бөтенесенә дә тәтеми. Аллаһ Тәгалә үзенең яраткан колларына, сайлап алган колларына Мөхәммәд саллаллаһу алейһи өммәт иттереп, мөэмин мөселман иттереп, шуларның арасыннан да инсаны камил, ягъни югары дәрәҗәгә җитешкән бер мөэмин мөселман буларак, югары дәрәҗәгә җителгән мөэмин камил дип аталган, ягъни хакыйкый Аллаһ Тәгаләнең камаләткә ирешкән, төгәллеккә ирешкән бер мөселманы буларак сайлап куя. Кеше хакыйкый төгәллеккә ирешкән, иң югары ноктасына ирешкән адәм баласы иттереп Аллаһ Субхана Тәгалә шушы Мөхәммәд галәйһиссалату вәссәламның өммәтеннән сайлап куя. Иң беренче әнә Пәйгамбәребез саллаллаһу өммәтеннән булуы кирәк. Ансына Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итте, мөшәррәф кылды, хөрмәтләде безне. Икенчесе шуның арасыннан да, әнә шулардан да, мөэмин мөселманнар арасыннан да төрлесе бар аның. Күрсәтә бит. Аларның гөнаһкярлары бар, аларның арасыннан, ягъни фасиклары бар, адашканнары бар. Ләкин алардан да әнә үзенә якын булган инсаны камил, мөэмине камил дигән, төгәл булган, Ләкад халакнал инсана фи әхсәни тәкъвим, без югары тәкъвимдә, югары дәрәҗәдә яраттык адәм баласын, дигән шушы аятьләренә туры китереп, Аллаһ Субхана Тәгаләнең сайлавы, бөтенесен дә сайламый ансына да. Ләкин инде мөэмин мөселман булдымы, адәм баласына Аллаһ Субхана Тәгалә мөэмин мөселман булганнан соң, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәтеннән булганнан соң, боларга мәңгелек газап юк диде. Хәтта зур гөнаһлар эшләгән булсалар да, олы гөнаһка баткан булсалар да, Аллаһ Субхана Тәгалә әнә аларны көннәрдән бер көнне үзенең гаделлеге белән, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шәфәгате белән уттан чыгарып, киләчәктә иншаллаһу тәгалә җәннәтенә кертеп, үзенең йөзен күрерлек дәрәҗәдә кылыр иншаллаһу тәгалә. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу берничә хәдисе дә бар бу мәсьәләдә. Ягъни инсаны камил, мөэмине камил дигән, төгәл булган кеше, мөэмин мөселманнарның югары дәрәҗәгә ирешкән кешеләре турында сүз әйтә. Иттаку фирасатал муъмини фа иннаху янзуру би нуриллахи газза ва җалла ди. Мөэмин мөселманның фирасәтеннән куркыгыз ди. Ягъни мөэмин мөселманның фирасәте. Бер мөселман икенче мөэмин мөселман турында начар уйда, фикердә булмагыз. Чөнки арагызда кирәкмәгән э, нәрсәләр уйламагыз ди. Чөнки арагызда шундыйларыгыз бар, ягъни югары дәрәҗәгә ирешкән, инсаны камил дәрәҗәсенә ирешкәннәре бар, әүлиялар дип аталалар болар. Алар ди, сезнең күңелегездә үтеп киткән хисләрне тоялар ди. Алар алдында оятка калырсыз ди. Аларның фирасәтеннән куркыгыз. Фирасәт дигән сүз Аллаһ Субхану Тәгаләнең нуры белән кешенең күңелендәге булган хисләрне сизә торган әүлиялар бар. Әүлиялар әйтәбез бит инде, һәр һәрбер җирдә без белмибез кем икәнлеген. Әүлия димәк, ул күплек санда килә, берлек санда килгәндә вәли, Аллаһ Тәгаләнең якын дусты, әүлиялар якын дуслары дип атала. Әлә әүлияуллаһ, фәлә хауфун галәйһим вә лә һум яхзанун. Белеп торыгыз, Аллаһ Тәгаләнең дуслары бар. Алар югары кәмаләткә ирешкәннәр, төгәллеккә ирешкәннәр, югары рухани дәрәҗәләргә күтәрелгәннәр. Аларга бернинди кайгы-хәсрәт юк. Бер нәрсә юк, ди Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Коръәни Кәримдә. Шуңа күрә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи дә әйтә, шундый кешеләрнең фирасәтеннән куркыгыз. Ачуланырлар. Аллаһы Тәгалә алар күзе белән сезнең күзегез, сезнең күңелләрегезгә каравы мөмкин ди. Һәм оятка калырсыз кыямәт мәйданында да. Чөнки андый кешеләрнең әнә догалары бар, андый кешеләрнең ахирәттә безгә әле шәфәгать кылулары да бар, иншалла, алар Аллаһы Тәгалә билгеләгән рәвештә Аллаһы Тәгаләнең изне белән шәфәгать тә кылу кылулары бар. Уммәти уммәтун мубаракатун ла ядри ла юдра аввалуха хайрун ау ахируха. Өммәтем ди, минем шундый хәерле бер өммәт, өммәтемнең башлангычындагы булганнарымы яки ахырларымы хәерле, билгеле түгел ди. Бу очракта, ягъни мөэмин мөселманнарның сәхабә вакытындамы яки бүгенге көндәге вакыттагымы дип кайбер вакытта әйтелә торган сүзләр бар, ләкин бу хәдис, хәдисне шәрехләүчеләр, шушы Мөхәммәд Әсхәт әл-Ирбили хәзрәтләре дә әйтә, олы галимнәрдән, бу хәдис аның турында түгел ди. Бу хәдис сәхабәләр һәм тәбигы тәбигыйннар турында ди. Сәләфләр, ягъни беренчеләр, борынгылар димәк. Теге бүгенге көндә без сәләфи дип йөргән ваххабилар турында сүз бармый. Бүгенге көндә сәләфи була алмый. Сәләфләр булдылар, үттеләр, алар борынгылар диләр татар телендә. Бүгенге көндә ничек кенә теге җиргә бәрелә-бәрелә, җылый-җылый аңлатсалар да без сәләфтән, без сәләфидән дип була алмыйсың син. Ничек син Абу Хурайра радиаллаһу тәгалә ганһу кебек яки Абу Бакр Сиддик кебек син алар белән үзеңне бер дәрәҗәгә ничек куясың? Сәләф дидең исә, димәк, син сәхабәдән син. Сәхабәләр белән бергә яшәгән кеше буласың. Мин сәләфи, мин алар юлы белән барам дигәндә без кем юлы белән барабыз? Без сәхабәләр юлы белән бармыйбызмыни? Юк, ди, кайбер сәхабәне кабул итәм, кайберсен кабул итмим дигән сүз чыга башлады исә, пәйгамбәребез саллаллаһу нәрсә ди? Йолдызлар кебек ди. Кайсына иярсәгез дә адашмассыз ди. Шуңа күрә биредә дә уммәти уммәтун мубаракатун. Минем өммәтем мөбарәк булган өммәт ди. Сәхабәләрнең беренчеләре, Әбу Бәкр Сиддик, Умар ибн Хаттаб кебекләре хәерлеме яки табигы табигиннардан булган Әнә, табигы табигиннардан булган ул э, шул ук Әбу Ханифа үзе табигиннарга да керә, үзе табигы табигиннарга да керә. Шуның кебек кешеләр хәерлеме ди? Билгеле түгел. Шуңа күрә бу мәсьәләдә без инде теге кайбер вакыт үзебезне дә чагыштырабыз. Без сәхабәләр дәрәҗәсендәдер дип үзебезне хис итсәк тә, Амин, алар дәрәҗәсенә омтылырга насыйп итсен күңелебездән. Ләкин без бер вакытта да әүлиялар дәрәҗәсенә күтәрелә алмыйбыз. Әүлиялар бөтенесе дә сәхабәдән, табигыйннан, табигы табигыйннан булды, олы әүлиялар. Бүгенге көндә әүлиялар бармы дигәндә, әлбәттә бар. Аллаһы Тәгаләнең дуслары. Ләкин шушы аларның дәрәҗә буенча әүлияларны дәрәҗәләп, аларның дәрәҗәсе өстен, боларның дәрәҗәсе өстен дип санап булмый. Аллаһ Субханаһу Тәгалә үзе белүче. Ул дәрәҗәне бирүче. Шуңа күрә бу очракта бу сәхабәләрнең беренчеләре хәерлеме яки э, шушы табигы табигыйннарның соңгылары хәерлеме дигән сүз чыга. Бу ни өчен безгә бүгенге көндә менә бәхәсләшүләр бар, талашулар бар. Сәхабәләрне кабул итәм. Пәйгамбәрбез саллаллаһу вакытында шулай булмаган, сәхабәләр вакытында шулай булмаган, табигы табигыйннар вакытында кергәнне кабул итмәүчеләр бар. Менә шуңа күрә бу хәдис. Нәрсә ди? Лә юдра, билгеле түгел. Әүвәлүһә хайрун әү ахируһа. Беренчеләре хәерлеме, табигы табигыйннары хәерлеме ди. Ягъни сәләфләр һәм хәләфләр турында бара. Кабатлап әйтәбез. Хәтта инде алар шундый дәрәҗәдә, ул әүлиялар, Аллаһ Субхану тәгаләнең шушы дуслары, Югары дәрәҗәдә. Бүгенге көндә дә булуы мөмкин, мәсәлән, һәрдаим, кем ул әүлия? Һәрдаим мизгел дә калдырмыйча, бер мизгел дә калдырмыйча Аллаһы Тәгаләне күңелендә зикер кылып йөрүче. Әнә олы галимнәрдән Мөхәммәд Баһаутдин Шах Накшбанди хәзрәтләре әйтә бит, сезнең кулыгыз гел эштә булсын, күңелегез зикердә булсын ди. Дәст бәкар, дил бәяр ди. Ягъни күңелегез һәрдаим Аллаһ Тәгаләне онытмасын, бер дә онытмасын. Ул бу дөньяга китерде безне. Бу дөньяда ризыкландыра, бу дөньяда ашата, бу дөньяда тәрбияли, бу дөньядан алып китеп каршысына бастыра. Беркем дә бу дөньяга теләп килмәде. Бу дөньядан беркемнең дә теләп китәсе килми. Үзе теләге белән кемнең китәсе килә бу дөньядан? Йөзне узсак та, 200 яшькә җитсәк тә, беркемнең дә үләсе килми үзе теләп. Чөнки инсанның табигате шундый. Аллаһ Тәгалә шундый табигать кылды. Бу дөньяда яшәп калырга дип тырыша һәрбер кеше. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә бу дөньяга китерүче, син теләмәсәң дә, һәм син теләмәсәң дә бу дөньядан алып китүче. Шуны бел. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә бөтен нәрсәне һәрдаим ул гына күңелдә булырга тиеш. Ризыкландыручы ул. Ул ризыкландыручы. Кыш көне хәтта яшел яфрак та күренми. Аллаһ Тәгалә ризыкны бирә кешегә. Кошларына да бирә, хайваннарына да бирә. Урманда бүгенге көндә төрле-төрле кошлар бар, хайваннар бар. Алар да шул ризыкларын таба. Бүгенге көндә кардан казып чыгарып. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу әнә бу мәсьәләдә хәдисләрне китерә. Ул әүлиялар, алар һәрдаим Аллаһ Тәгаләне күңелендә саклаучылар. Тормыш дөньяны алып баралар, ләкин һәрдаим күңелләрендә бөтен нәрсә Аллаһ Тәгаләдән дип белүчеләр һәм аны сагынып Аллаһ Тәгаләгә һәрдаим зикер кылучылар. Хәтта әнә шундыйлар ди алар, Аллаһ Пәйгамбәребез саллаллаһу безне шатландыра. Әгәр дә без шул инсан камил, мөмин камил, ягъни кәмаләткә ирешкән, төгәллеккә ирешкән, руханиятнең иң югары ноктасына ирешкән Аллаһ Тәгаләнең дуслары була алсак, андыйларга ничек ди? Тәкулун нару лил муъминин яумал кыямәти. Шушындый мөэмингә, шундый мөэмин камилга, инсан камилга, олы дәрәҗәдәге рухани дәрәҗәсенә җитешкән, әүлия дәрәҗәсенә җиткән кешегә сират күперен үткән вакытта тәмуг уты нәрсә ди? Әйтер шушы кешегә, Җуз я мөэмин, тизрәк чык, я эй мөэмин, тизрәк үт, ди. Ни өчен ди? Фәкат атфаа нурыка Ләһәби. Минем утымны сүндерә синең нурың, ди, синең күңелеңдә булган шушы Аллаһы Тәгаләнең нуры. Әүлия димәк, ягъни һәрдаим Аллаһы Тәгаләнең нуры белән нурланган кеше турында сүз бара. Синең нурың, синең күңелеңдәге булган нурың, әүлия булсаң, синең әгәр дә син Аллаһы Тәгалә юлында хакыйкый тәфәккүрдә, тәзәккүрдә булып, Аллаһы Тәгаләнең кушканын, фарызларын, ваҗибларын, Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең әмер иткән сөннәтләрен яки ул кылган нәфелләрне Шушылай үтәп барасың икән, һәм бер үзеңә бер хәерле бер остаз табып, шушының белән руханиятеңне күтәрәсең икән, шуның белән тәрбияләнәсең икән, әнә нинди сират күпере хәтта ул күңеледәге булган шушы нурга каршы тора алмый, сират күперендәге кичкән вакытта тәмуг та акыра, тизрәк үт, тизрәк үт, әй мөэмин, ди. Чөнки күңелеңдәге Аллаһ Тәгаләне, калебеңдәге Аллаһ Тәгаләнең нуры минем тәмуг утын сүндерә дигән шушы хәдисне безгә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи җиткерә безгә, аңлата шушыны. Һәрберебезгә дә Аллаһ Субхана Тәгалә хәер-ихсан насыйп итеп, Я Раббым, үзеңнең якын дусларыңнан кыл, Аллаһымма Раббана, бу дөньяда Син кушкан имтиханнарны, Син биргән имтиханнарны хәерлесе белән үтеп, Лә юкәллифуллаһу нәфсән илля вусгаһа дигән төшенчәне, сез күтәрә алмаслык дәрәҗәдәге имтихан-сынауларны бирмим мин дигән аятькә туры китереп, Я Раббым, һәр имтиханнарны, сынауларны күтәрә алырлык дәрәҗәдә булып, бу дөньядан хәер-ихсан белән, иман белән үтеп китеп, киләчәктә вәгъдә иткән җәннәтләреңә турыдан хисапсыз кереп, синең йөзең, дидарыңны күрүчеләрдән булуыбызны насыйп ит. Раббәнә атина фид-дөнья хәсәнәтән вә фил ахирәти хәсәнәтән вә кина азабнар. Аллаһу әкбәр.